Ә мәдәният нәрсә белән үлчәнә? Әйдәле. Километрмы, литрмы, центнермы, тоннамы, кайсысы? Алкышлар, алкышлар белән! Халыкны холыктан кайтармаска. Агарту, яңарту эшләре өстендә эшләргә. Дөрес. Дөрес. Башыннан куарга. Отчет өстенә отчет. Кәгазь өстенә кәгазь. Кадерле кунакларыбыз, бүген безнең биредә иҗади галерея ачыла. Әйдәгез, кызлар. Хөрмәтле балалар! Атыш, яратыш! Париж, Малмыж, Мамадыш. Соңгы ноктасы Иҗади галерея. Үтә иде гел җырлар. Хәзер үтә икән алар, Илфак абыйны тыңлар. Иртән Афзал, кич тә Афзал, төшкә керә Афзаллар. Хәзер хәтта биючеләр сездә шигырь язалар икән бит. Улай! Булмас, кем соң монда директор дигән? Яраткансыз улам. Мәсәкән, Хөрмәтле РДК галиҗәнаплары. Сез безнең ут күршеләр, умартадай гөжлисез. Көне төне чабасыз, дышыйны чагасыз. Дышыйны чагуыгыз булмасын тик чамасыз. Мәдәният дөньясында бәйрәмнәрнең шуты юк. Гел янәшә очасы, булсын укның шифасы. Бар да уйный, җырлый, көлә, һәммәсе дә канәгать. Миңа гына боек шулай, камыт баса арканы, авыр йөге, ансы пүчтәк. Этүче юк арбаны. Актерлар, һәр көн, һәр көнебез безнең театр сәхнәдә һәркем маскада. Чын йөзләрен күреп булмый, чөнки алар үзен түгел, синең белән мине уйный. кемнәр монда? Мәки мәдәният йорты, драма театр коллективына Байсар мәдәният йортының халык театры исеменнән беренче театр дип исемләнгән шарж картинабызны бүләк итәбез. Осталарның чәк-чәк пешерү осталары икәнен беләбез. Гел чәк-чәк белән сыйланып, җырлап биеп кенә йөрмәсеннәр дип, быел без аларны Токиода узачак җәйге Олимпия уеннарына озатырга булдык. Буламы соң? Була диләр бит. Кечкенә генә кубокны тапшырабыз, районнарны зурлап, данын яклап, инде зур кубок белән кайтырлар дигән ышанычта калабыз. Рәхмәт бик зур. Усыга да халык театры язсын инде. Язсын, әйе. Безнең инде чәк-чәк бабадыларга ярдәм итсен өчен, аларга театрда өскәрәк үссен өчен уңышлар телибез. Тагын шулай бик күп еллар бергә эшләргә язсын. Тагын шулай бик күп еллар бергә эшләргә язсын. Әйе. Без картина бүләк итәбез. Без сезгә коллегалар, сез шайтаннар, разбойниклар, ә безнең тәгәри башлар. Муктадир түгелсең. Үзеннән үзе. Таныдым мин бу Муктадирны. Молодцы. Мәдәният өлкәсе бит инде ул ниндидер шундый өлкә, һәр җирдә тәнне тез белән җайлап, майлап эшләргә кирәк. Без инде Алсуны нәкъ шундый кеше итеп беләбез. Ильяс абый. Әйе. Аларга шушы картина бүләк итәбез. Сез дә килгәнсез икән дә, без дә килгәнбез икән. Бу бәйрәмдә бер-береңә бүләк бирү бар икән. Бүләгебез бик зур түгел, бирәбез чын күңелдән. Әтәсләргә кайнар сәлам, ямьле Айман җиреннән. Так. Әтәсләр нәрсә бирә Айманга? Белән Чалманарат. Әйе. Ләйсән, эш башладың безнең белән, барсын гел җиңел кулдан. Сәламәтлек ташламасын, аша син һәрчак суган. Пандемия дигән афәт узсын сезне читләтеп, сәхнәләрне гөр китерик сәнгать белән чирләтеп. Без үзебезнең бүләгебезне Чалманаратларга тәкъдим итәбез, бүләк итәбез. Ямалысын ташлап дәвер китте нефтьле якка. Китте ул? Тәк тымар язмайым бит инде. Бурсыктан Безне Ләйсән бик җылы каршы алды. Сәнгатьне үстерәм дигән планын ачып салды. Дәвир абый, эшлик зинһар, клуб җансыз, бетәбез. Бу 5 елда кормашларны әйдә куып җитәбез.